أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hörmətli Xızur TV tamaşaçıları. Efirdə İmam Nasiriq tapşırığı. İndi əlbəttə sizdən kilgən dinimiz turunda, dinimiz İslam turunda bolğan sorularga cavab tabatırğan tapşırığı. Əlbəttə biz g'ilim yolunda gil bularga tiyiş hem biz əgər də sizə bu işinizdə az bolsa da buluşa alabız ikən biz bik şadbız. Şuna görə bizə bu sorularını җибәреп торыгыз. İnşallah Hazretlərimiz, ustazlarımız, müəllimlərimiz белән birlikdə cavab табарга тырышырбыз. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, безнең бүген кунакта Казаныбызның Апанай мәчетенең имам хатибы, тарих фәннәре кандидаты Нияз хәзрәт Сабиров. Нияз хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Амин. Инде хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, нинди генә җыелышка җыелсак та, Коръән белән башлап җибәргән җыелышлар иншалла бәрәкәтле булыр. Һәм инде тапшырубызның шулай башланып киткәннән аңлашылгандыр. Бүген без Нияз хәзрәт белән Коръән китабы турында сөйләшәбез иншалла. Хәзрәт, беренче килеп ишкән сорау, кеше компьютердан Коръән укыганы өчен Коръәнне китаптан укыгандагы кебек үк саваплы буламы? Һәм инде аның дәвамы, компьютердан Коръән укыганда, китаптан укыгандагы кебек үк тәһарәтле булырга кирәкме? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулилlah, бүген көндә без төрле технологиялар кулланабыз. Китаптан түгел, компьютердан да укырга мөмкин Коръәнне. Һәм китаптан укыганда, компьютерга карап укыганда, кеше икеләтә савапка аҗр була, чөнки күз Коръән аятларын күрә. Күз дә гыйбадәт кыла. Һәм китапка карап яки компьютерга карап укысак, без бер үк дәрәҗәдә саваплы булабыз. Инде компьютерны кулланганда яки смартфон, гаджет, планшет кулланганда тәһарәтле булу кирәкме, юкмы дип сораганда, ничек дөрес җавап бирергә? Әгәр дә Коръән экран астында булса, без ул планшетны яки телефонны тәһарәтсез тота алабыз. Чөнки Коръән экран астында. Һәм аны укырга мөмкин. Тәһарәтсез килеш. Әмма кеше гысылсыз булса, мәсәлән, хатын-кызның хайыз яки нифас халаты булса, ул шундый телефонны да укырга ярамый. Аңа шул телефонга карап укырга ярамый. Гомумән яттан да укырга ярамый. Кеше гысылсыз булса, аңа Коръәнне яттан укырга ярамый. Карап та укырга ярамый, яттан да укырга ярамый. Гысылсыз кешегә бары тик зикр әйтергә рөхсәт ителә һәм дуалар кылырга рөхсәт ителә. Әлбәттә, тәһарәтле килеш укысак, хәерлерәк була. Телефонда язылган Коръәнне тәһарәтле килеш укысак, хәерлерәк була. Коръәнне үзен алып укысак, монда тәһарәтле булу шарт. Шарт булып тора. Чөнки Коръән капланмаган. Коръәннең үзен тотсак, монда инде тәһарәтле булырга кирәк. Гомумән ишеткән бар, әгәр дә Коръәнне тышлап, һәм ул тышлык, мәсәлән, Коръәннең үзенә ябыштырылмаган икән, ягъни тышлыгы булып тормый икән, инде үзе бер тышлык, алай тутырга, күчерергә һәм хәтта ки шул киеш менән шулай гына ачып, битләргә кагылмыйча укырга ярый дип ишеткән бар, бу дөресме? Мөмкин, шулай эшләргә мөмкин. Китапларда аңлатылганча, Коръәннең битләрендә каләм белән шулай ачырга мөмкин. Без кулларыбыз белән Коръәннең үзенә тотынырга тиеш түгел, тәһарәтсез килеш.
Әгәр дә тәһарәтсез килеш тотсак, Коръәннең битләрен, Коръәннең үз тышлыгын без Коръәнгә әдәпсезлек күрсәткән булабыз. Коръән ул изге китап, ул Аллаһның каләме, һәм шуңа күрә без аңа хөрмәт, әдәп күрсәтергә тиеш. Безнең тәнебез пак булырга тиеш, без тәһарәтле булырга тиеш, һәм күңелебездә дөрес ниятта булырга тиеш. Кайбер очракта менә күрергә мөмкин, бу бигрәк тә элеккеге заманнарда Коръәннәр алар каядыр сервант башларында аппак сөлгегә төренгән килеш торалар иде. Һәм инде хәзрәтләрдән ишеткән бар, теге Коръән алай тору бик яхшы, ләкин инде сөлгедән чыгып, каядыр астарак, күз күрә торган җирдәрәк торып, ул укылса тагын да яхшырак дип. Әйе. Коръән ул әлбәттә укылырга тиеш, ул киштәдә тузанланып ятырга тиеш түгел. Һәм Коръәнне без югары урында сакларга тиеш. Китап киштәләрендә китаплар төрле булырга мөмкин, һәм Коръән өстендә башка китаплар булмаска мөмкин. Коръән ул башка китаплар өстендә булырга тиеш. Галимнәребез аңлатуынча, Коръәнне кендектән өстәрәк күтәргә кирәк. Кендектән астарак тотырга тиеш түгел. Үзем менә күргәнем бар, кайберләр Коръәнне укыганда, Коръәнне идәнгә куеп укыйлар. Бу Коръәнгә хөрмәтсезлек була. Коръән өчен махсус шундый подставкалар була. Менә шунда куеп укырга мөмкин, яки Коръәнне үз кулларыбыздан күтәреп укырга кирәк. Кендектән астарак төшерергә ярамый. Менә идәнгә инде шүгәләп утырып, яки тезләрен утырып, шулай подставкаларга куеп укырга ярыймы? Ул вакытта бит синнән әлбәттә өстәрәк, ләкин кемдер басса, аның кендектән астарак килеп чыга бит. Ул очракта без үзебез җаваплы булып торабыз. Үзебезгә карыйбыз инде. Үзебезгә карыйбыз. Аңлашылды. Һәм менә шушы сораудан чыгып икенче сорау, чыннан да бик тә актуаль бүгенге көндә минемчә, таравих намазы вакытында шулай ук компьютер экраныннан Коръән укырга мөмкинме, яки шул телефоннан, яки хәтта кичкенә генә мусхафлар бар бит инде, китап үзе, ягъни китапның үзен ачып та Коръән укырга ярыймы, андый очракларны күргән бар. Әйе, соңгы вакытта кайбер кардәшләребез таравих намазында Коръәнне тотып укыйлар яки телефонга карап укыйлар. Безнең Ханафи мазһабы галимнәре фикеренчә болай эшләргә ярамый. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям һәм аның сахабалары, улуг галимнәребез намазда Коръәнне яттан укыганнар. Алар Коръәнгә китапка карап укымаганнар. Ни өчен шулай укырга ярамый? Чөнки намазда чит предметларны кулланырга ярамый. Намазның әдәпләре, мөстәхәпләре бар. Намазның әдәбе буенча кыям вакытында басып торганда безнең күзләребез сәҗдә урынына юнәлгән булырга тиеш. Әгәр дә без күзләребез белән башка тарафка карасак, без намазның әдәбен бозган булабыз. Шулай ук Ханафи мазһабы галимнәре аңлатуынча, хафизлар экранга карарга мөмкин. Чөнки хафизлар алар Коръәнне яттан белүчеләр һәм кайбер аятларны искә төшерер өчен алар карарга мөмкин. Хафиз булмаучыларга намаз вакытында экранга, Коръәнгә карап укырга ярамый, чөнки алар өчен Коръәнгә карап уку ул өйрәнү процессы, уку процессы булып тора. Намазда өйрәнү уку процессы булырга тиеш түгел. Һәм шуңа күрә Ханафи мазһабы галимнәре әйтәләр, хафизларга рөхсәт ителә, ләкин хәерлерәк хафизлар өчен дә яттан уку, хафиз булмаучыларга рөхсәт ителми. Әгәр дә хафиз булмаучылар Коръәнгә карап намазны укысалар, яки телефонга карап укысалар, аларның намазы бозыла. Башка галимнәр башка фикердә. Хәзрәт, монда алайса икенче ягы килеп чыга. Сорауның бүгенге көндә бик тә актуаль булган әйбер бар, ул намаз уку плакатлары. Һәм кешеләр инде әйтәләр, менә мин бер ай буе, кемдер әйтә, минем хәтерем начар, мин ярты ел буе намазны плакатка карап укыдым. Тулысынча. Дөресрәк, плакатка карамыйча укырга намазның шартларын өйрәнергә кирәк. Намазның фарызлары бар, ваҗиблары бар, сөннәтләре бар. Намазның фарызларына нәрсәләр керә? 12 фарыз.
Тышкы фарызлар һәм эчке фарызлар. Тышкы фарызларга тәһарәтле булу, тәннең, киемнең, намазлыкның пак булуы, аннан соң намаз вакытының керүе, кыйбла тарафына юнәлү, аннан соң гауратларның капланган булуы һәм ният. Аллаһ ризалыгы өчен намазны башкару. Калган 6 фарыз намаз эчендәге фарызлар. Монда тәкбир керә, Аллаһу акбар дип әйтү, аннан соң кыям керә, басып тору, ирләр кулларны кендек астына куя. Аннан кыраат керә. Кыраатка нәрсәләр керә? Иң кимендә 3 аят оку. Әгәр дә намаз укырга өйрәнүче кеше 3 аят өйрәнсә, ул инде намаз укый ала. Плакатка карамыйча, Фатиханы плакатка карап яки кыска сүрәләрне плакатка карап укымаса да була. 3 сүрәне, ягъни 3 аятны өйрәнә, мәсәлән, Каусар сүрәсен өйрәнә һәм шушы сүрәне укып намазны укырга мөмкин. Яки Фатиханың беренче 3 аятын өйрәнә икән, инде шушы аятларны укып, ул намазны укый ала. Ул фарызны үтәгән була инде. Кыраатка шул керә. Аннан соң рукук, сәҗдә һәм кагъдә. Рукук ул инде иелү, сәҗдә инде җиргә сәҗдә кылу. А кагъдә ул утыру һәм аннан инде сәлам бирү. Менә бу фарызларны башта өйрәнергә кирәк, аннан инде ваҗипларны өйрәнергә кирәк. Ваҗиплар 15, Гыйбадат ислам китабында әйтелгәнчә 15 ваҗип бар. Ваҗипларга Фатиханы уку керә, тулысынча кыска сүрәне уку керә һәм башка гамәлләр. Менә шул тәртип буенча өйрәнсәк, безгә инде плакатлар да кирәк булмаячак. Ягъни плакатны кулланырга кирәк. Беренче көннәрне мөмкин, әмма ай буе, 2 ай дәвамында кулланып уку дөрес булмый. Мөмкинме, алайса мәсәлән, кемдер әйтә, намазда инде Аллаһу акбар дип әйттең икән, ул инде намаздан китә дип, намаз уку нияте белән түгел, плакатка карап, өйрәнү нияте белән шул гамәлләрне эшләү. Мәсәлән, идәнгә сузып салалар да, укып баралар, иелергә кирәк икән, иеләләр. Менә хәзер шул сүзне әйтергә кирәк, укыйлар. Ягъни үзләре өчен практика ясарга, намаз нияте белән түгел, өйрәнү нияте белән. Өйрәнү нияте белән укылганда ул өйрәнү генә була. Ул намаз булмый. Ягъни алай инде менә укырга була. Менә шулай эшләү дөресрәк була. Дөресрәк була. Плакатны кулланып күп мәртәбә укырга кирәк, өйрәнергә кирәк. Аннары намаз вакыты җиткәч, плакатны алып куябыз да, өйрәнгәнчә укыйбыз. Алдагы сорау хәзрәт, дуга укыганда гарәпчә сөйләшмәгән мөселман кешесенә нәрсә эшләргә? Элек мин дугаларын тулысынча татар телендә укыйдым. Мин татар телендә укыган Коръән аятлары дөрес буламы? Әлбәттә, дуганы төрле телләрдә укырга мөмкин. Аллаһ Таала ул бөтен телләрне белүче, барыбызны да ишетүче, аңлаучы һәм иң мөһиме ихластан дуа кылу. Дуаның шартлары бар, аларны өйрәнергә кирәк. Һәр дуганы хәмд сана һәм салават сүзләреннән башларга кирәк. Мәсәлән, әлхәмдүлилләһ вассалату вассаламу аля расулилләһ. Аннары дуа кылганда Аллаһның исемнәрен куллансак бик әйбәт була. Мәсәлән, Я Рахман, Я Рахим, Я Архамар Рахимин. Берничә исемне өйрәнеп, шушы исемнәрне кулланып, дуалар кылсак бик әйбәт була. Аллаһ Тааланың белгәнебезчә 99 исеме бар. Бөтен исемнәрне яттан белмәсәк тә, берничәсен инде белергә кирәк. Мәгънәләрен аңлап, шушы исемнәрне кулланырга кирәк. Һәм шулай ук күңелебез белән нык ышанырга кирәк. Аллаһ Таала мине күрә, ишетә, миңа һичшиксез җавап бирәчәк дип уйларга кирәк. Җавап бирер микән, бирмәс микән дип шикләнергә ярамый. Нык ышанырга кирәк, чөнки Аллаһ Таала барыбызны да бөтен мәхлукларны күрүче, ишетүче һәм әгәр дә без күңелебез белән нык ышансак, дуа кылганда шит әйберләр турында уйламасак, бары тик Аллаһ Таала турында гына уйлап дуалар кылсак, ул дуаларыбыз кабул була. Җавапны я бүген, я иртәгә, я ахирәттә күрәчәкбез. Һәм ахырда
Шулай ук хәмд сана һәм салават әйтсәк хәерле була. Бик яхшы тәфсир бар. Ул тәфсир Хузур нашриятында чыккан иде. Рухул баян дип атала рус телендә. Рассказы и назидание из тәфсир Рухул баян. Менә шушы тәфсирдә бик күп кыссалар бар, риваятлар. Дуга турында бер кыссаны китерәм. Көннәрдән бер көнне Муса алейхиссалам бер дуа кылучыны күргән. Ул шундый ихластан дуа кылган. Муса алейхиссалам әйткән: "Әгәр дә минем мөмкинлегем булса, мин аңа җавап бирер идем. Мин аңа ярдәм итәр идем." Һәм Аллаһ Таала вахью индерде. Һәм әйтте: "Я Муса, мин бөтен галәмнәрнең Раббысы. Мин аны күрәм, аның күңелен беләм." Ул көтүче булган. Дуа кылган кеше көтүче булган. Ул тыштан ихластан булып күренсә дә, аның күңеле көтү белән бәйле булды. Шуңа күрә мин аңа җавап бирмәдем. Аннары Муса алейхиссалам бу көтүчегә Аллаһ Тааланың сүзләрен җиткерде. Ул ниятен үзгәртте, ихластан дуа кылды. Аллаһ Таала аңа бәрәкәт бирде. Шуңа күрә матур сүзләр генә кулланырга кирәкми. Күңелебез белән дә дуа кылырга кирәк. Кайберләр сүзгә игътибар бирәләр. Менә сүзләребез дөрес булсын, менә җөмләләребез камил булсын дип матур сүзләрне кулланып, зак итеп дуа кылырга мөмкиннәр. Күңел Алла белән бәйле булмаса, ул дуалар кабул булмаска мөмкин. Шуңа күрә сүзгә генә түгел, дуаның мәгънәсенә һәм ниятка да игътибар итәргә кирәк. Монда икенче сорау бар, ягъни шушы сорауның икенче өлеше. Инде инглиз телендә, татар телендә, рус телендә укыган Коръән аятлары дөрес буламы дигән. Менә шушы өлешне дә аңлатып китсәгез иде, ул ничек була, ул татар яки бүтән телдә Коръән аятларын уку, тәрҗемәсен укумы, әллә башка җирдә теге намазда укумы? Һәр мөселман Коръәннең тәрҗемәсен белергә, өйрәнергә тиеш. Мәсәлән, һәр мөселман Фатиханы белергә тиеш. Кыска сүрәләрне иң кимендә 5-6 сүрәне мөселман яттан белергә тиеш. Һәм шушы сүрәләрнең мәгънәләрен дә өйрәнергә кирәк. Әгәр дә без намазда сүрәләрнең мәгънәләрен аңлап укысак, безнең халәтебез башка булачак. Без Аллаһ Тааланың кудраты, рәхмәте турында уйлаячакбыз. Кыямәт көнен күз алдына китерәчәкбез. Курку хисе, өмет хисләре барлыкка киләчәк. Һәм кирәкмәгән фикерләр китәчәк. Һәм шуңа күрә Коръәннең тәрҗемәсен, аңлатмасын башка телләрдә укырга мөмкин. Әмма Коръәнне гарәпчә укыганда безгә гарәпчә укырга кирәк. Транскрипция белән генә шикләнергә ярамый. Кайберләр күп еллар дәвамында транскрипция белән генә шикләнәләр. Транскрипцияны кулланганда хаталар күп булырга мөмкин. Беренче вакытта Коръәнне өйрәнә башлаган вакытта транскрипцияны кулланырга мөмкин. Әмма без тырышырга тиеш, ничек менә үткән тапшыруда әйтелде, гарәпчә укырга, Коръәнне гарәпчә укырга өйрәнергә кирәк. Моның өчен башта гарәп хәрефләрен өйрәнергә кирәк. Икенчедән тәҗвид кагыйдәләрен өйрәнергә кирәк. Ягъни ничек ул хәрефләрне кушып, дөрес итеп укырга. Инде Аллаһ Таала разый булсын сездән, һәм инде һәрберебезгә дә Коръән укырга өйрәнергә насыйп булсын, тәҗвид кагыйдәләре белән, һәм гомумән теге шушы Коръән теле булган гарәп телендә өйрәнергә насыйп булсын. Алдыгы сорау: Коръәндә башта бер аят иңдерелеп, аннары вакыт узу белән ул аят икенчесенә алыштырылган очраклар булганмы? Әйе, андый очраклар булган. Аллаһ Таала хикмәт иясе, ул һәр нәрсәне белүче, күрүче. Кешенең тормышы үзгәрә, яңа сораулар килеп чыга, яңа проблемалар килеп чыга, һәм шуңа күрә элек индерелгән аятлар икенче аятлар белән алыштырылган. Тәфсир гыйлемендә шундый төшенчәләр бар: насих һәм мансух төшенчәләре. Насих ул бетерүче яки алыштыручы аят, мансух бетерелгән яки алыштырылган аят. Кайбер аятларның актуальлыгы бетә, һәм Аллаһ Таала ул аятларны икенче аятлар белән алыштыра. Бу аятларның саны турында, ягъни мансух, алыштырылган аятлар саны турында галимнәрнең төрле фикерләре бар. Мәсәлән, улуг Ханафи мәзһәбе галиме
Шах Валиулла Ад-Дахлави фикренчә, Коръәндә 5 мансух аяты бар. 5 мансух аяты. Аларның берсе Музаммил сүрәсенең 1-нче 3 аяты. Ул сүрәдә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә төннең күп өлешен гыйбадәттә үткәрергә боера. Аннары шушы ук сүрәнең 20-нче аятында төннең бер өлешен генә гыйбадәттә үткәрергә боерды. Һәм шулай итеп төннең күп өлеше бер өлешкә алыштырылды. Инде бу аятлар сорау шундый да минем теге алар Коръәндә калганмы, ягъни теге шушымны кире кагылган аятлар, әллә инде аларны пәйгамбәрбез кертмәгәнме дип инде әйттегез, беренче 3 аяты кире кагылган, ләкин алар Коръәндә калган. Алар Коръәндә бар. Коръәндә алар кала, ләкин аларның хөкеме алыштырылган. Кайбер кешеләр бу көндә Коръәнне һәм сөннәтне без үзебез дә аңлый алабыз, бернинди мәзһәбтә кирәк түгел, менә ул бит инде бөтен кеше өчен иңдерелгән дип әйтәләр. Менә хәзер сез шундый бер-берсенә каршы килгән аятлар да бар дип әйтәсез. Гомумән менә бу Коръәнгә тәфсир кылганда, Коръәннең тәрҗемәсен укыганда, алайса без ул тәрҗемәләрне бары тик мәгънәләрен аңлар өчен генә укырга тиешме, әллә инде мәсәлән анда язылган икән, Коръән намаз укыгыз дип, карамда намаз укырга кушылган икән дип, намаз укыра башларга тиешме? Тордан туры, ягъни андагы язылган әйберләрне үти башларга тиеш, үти ала башлыйбызмы без? Коръәннең аятларын дөрес аңлар өчен, мәгънәләрен дөрес аңлар өчен безгә тәфсирләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Тәфсир галимнәрен, мәзһәб галимнәре язган, алар я Шафигыйлар, я Ханафилар булган. Һәм безгә күбрәк туры килә Ханафи мәзһәбе галимнәре, муфассирләре язган тәфсирләрне куллану. Мәсәлән, Исмаил Хакки Бурсави Рухул Баян дигән тәфсирне язган, ул Ханафи мәзһәбе галиме булган. Шулай ук татар галимнәре тарафыннан язылган тәфсирләр бар. Алитқан тәфсире, Тасхилул Баян тәфсире, Аль-Фаваид дигән тәфсир, Нугмани тәфсире, менә шушы тәфсирләрне куллансак хәйлерәк була. Чөнки анда Коръәннең сүрәләрнең тәрҗемәсе белән бергә аңлатмалар да бирелгән. Кайберләр Порохова, Сыблуков, Крачковский һәм башка шундый галимнәрнең тәрҗемәләрен генә кулланалар. Һәм аннары аятларны үзләре аңлаталар. Кеше үзлектән Коръән аятларын аңлатса, ул күп кенә хаталар кылачак, чөнки Коръән аятларының иңү сәбәпләре бар һәм тирән мәгънәләре бар. Ул тирән мәгънәләре тәфсирләрдә ачыла. Һәм тәфсир галимнәре аңлатуынча, Коръән аятларын берничә асул белән аңлатырга мөмкин. Бер аятны икенче аятлар белән аңлатырга мөмкин. Бер аятны хадислар белән аңлатырга мөмкин. Бер аятны галимнәрнең фикерләре белән, сахабаларның сүзләре белән аңлатырга мөмкин. Менә шундый асуллар бар, һәм бу асулларны без күрәбез тәфсир китапларында. Мөселман кешесе гарәпчә камил дәрәҗәдә белсә дә, ул Коръәнне үзлектән аңларга тиеш түгел. Чөнки Коръәнне аңлар өчен менә буны белү бик мөһим. Коръәнне аңлар өчен гарәп телен генә белү җитми. Башка фәннәрне дә өйрәнергә кирәк. Нинди фәннәрне? Азбабун нузул, Коръән аятларының иңү сәбәпләрен өйрәнергә кирәк. Хадисләрне өйрәнергә кирәк. Бик күп хадисләрне белергә кирәк Коръәнне аңлар өчен. Чөнки пәйгамбәрбез иң яхшы шәрехләүче булган. Пәйгамбәрбез үзенең хадисләре аша Коръән аятларын аңлаткан. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Астагъизу билла ва акимус-сала", намаз укыгыз ди. Анда язылмаган нинди сүрәләрне укырга кирәк намаз эчендә, нинди зикрләрне әйтергә кирәк намаз эчендә, ничек басып торырга, ничек рукук саҗда кылырга, менә шушы нечкәлекләр хадисләрдә аңлатыла. Ягъни Аллаһ Тәгалә намазны Коръәндә боерды, аның уку рәвешен хадисләрдә аңлатыла. Шуңа күрә тәфсирләрне түгел, фикъ китапларында кулланырга кирәк, акыйда китапларында кулланырга кирәк.
кыскача әйтсәк, мәзһәбкә ияргә кирәк. Мәзһәб ул бер генә галимнең фикере түгел, күп галимнәрнең фикерләре, күп галимнәрнең китаплары, аларның китапларында Коръән һәм Сөннәт аңлатыла. Коръәнне һәм Сөннәтне дөрес аңларга теләсәк, Коръән һәм Сөннәт буенча дөрес яшәргә теләсәк, безгә шушы мираска таянырга кирәк. Иншалла шулай булсын да инде һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгалә истиқамәтләр насыйп эйләсен һәм бигрәк тә шушы Коръән мәсьәләләрендә дә. Хәзрәт, инде алдагы сорау, белгәнемчә Коръән укыганда тәһарәтле булу кирәк. Коръәнне тәһарәтсез уку макрух саналамы? Бу беренчедән инде һәм инде шул тәһарәт турында сүз киткәч, гомумән тәһарәтсез нинди гамәлләр кылырга ярамый һәм әле гусл мәсьәләсе дә бар. Гусылсыз кешегә нинди гамәлләр кылырга ярамый? Галимнәребез аңлатуынча, Коръәнне яттан тәһарәтсез укырга ярый һәм ул макрух булып саналмый. Гусылсыз Коръәнне яттан укырга ярамый. Һәм тәһарәтсез нинди гамәлләр кылырга ярамый. Намаз укырга ярамый. Тәһарәт ул намазның ачкычы. Шулай ук тәһарәтсез Коръәнне тотып укырга ярамый. Һәм тәһарәтсез 5 вакыт намазын гына түгел, бөтен намазларны укырга ярамый. Аннары тәһарәтсез кайбер гамәлләрне кылу макрух санала. Мәсәлән, азан әйтү, тәһарәтсез азан әйтү макрух санала. Аннары гусылсыз нинди гамәлләр кылырга ярамый. Гусылсыз бөтен гыйбадәтләрне кылырга ярамый, зикрдә һәм дугадан кала. Намаз укырга ярамый. Коръәнне укырга ярамый. Инде зикр әйтсәк, дуалар кылсак мөмкин. Ханафи мәзһәбе галимнәре аңлатуынча, әгәр дә хатын-кыз гусылсыз булса, ул намаз вакыты җиткәч, тәһарәт алып, намаз укый торган урынга барып, шунда утырып, кыйбла тарафына юнәлеп, зикр әйтә ала. Зикр дуа кыла ала. Һәм шушы гамәлне кылып, ул хәтта намаз әҗеренә дә ирешергә мөмкин. Менә миндә гусл юк, хәзер намазны укымыйм дип уйлап, зикрне, дуганы калдырга ярамый. Менә шулай эшләсә, хәйле була. Омар, инде бу гусл мәсьәләсенә килгәндә шулай ишеткәнем бар, мәчеткә керергә ярамый дигән әйберне, монда инде тагын бер сорау туа. Мәчетләр алар бөтен кеше өчен ачык, туристлар өчен нәрсә булырга? Яхшы сорау. Әйе, гусылсыз килеш мәчеткә дә керергә ярамый. Һәм хаҗ гамәлләрен искә төшерсәк, тавафта кылырга ярамый. Әмма дуалар кылырга мөмкин. Шуңа күрә гусылсыз хәлдә булган хатын-кызлар, алар хаҗ вакытында Минада, Гарафатта, Муздалифада була алалар. Чөнки анда дуа кылырга кирәк. Алар намазлар укымыйлар, башка хаҗилар намазлар укысалар да, алар намазлар укымыйлар һәм борчылмыйлар, чөнки Аллаһ Тәгаләнең ихтияры буенча бөтен нәрсә эшләнә. Әгәр дә алар шундый халәткә ирешкәннәр икән, алар дуаларын калдырмыйлар. Һәм паклангач, инде кылынмаган тавафларны, кылынмаган гомрәне кылырга мөмкиннәр. Ни өчен Коръәндә без сүзе кулланыла? Күп кенә мөселман булмаганнар өчен бу Гайса пәйгамбәр алейһиссәламгә ишарә булырга мөмкин дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә Коръәндә без дип кенә әйтми, мин дип тә әйтә. Мәсәлән, аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Удуни астаҗиб лакум. Миңа дуа кылыгыз, сезгә җавап бирермен ди. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб. Әгәр дә, әй Мухаммад, әгәр дә синнән минем турында сорасалар, әйт, мин бик якын ди. Һәр кешегә мин якын ди Аллаһ Тәгалә. Кайбер аятларда без дип әйтә. Мәсәлән, аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Инна нахну назална зикра ва инна лаху лахафизун. Дөреслекдә без Коръәнне индердек һәм без аны саклаячакбыз ди. Аллаһ Тәгалә без дигәндә үзе турында гына әйтә. Аллаһ Тәгалә башка илаһи затларга мохтаҗ түгел. Аллаһ Тәгалә беркемгә һәм бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Без дигәндә Аллаһ Тәгалә үзенең кудрәтен күрсәтә, үзенең бийеклеген күрсәтә. Һәм шуңа күрә без дигән сүз Гайса алейһиссәлам белән бәйле түгел.
Айса алейхиссалам белгәнебезчә, ул Аллаһ Тааланың Расулы, илчесе, ул аның улы түгел. Аллаһ Тааланың улы да, кызы да, әти-әнисе дә юк, ул бер үзе, ул камил зат, абсолют зат. Һәм шулай галимнәр аңлаталар, без дигәндә Аллаһ Таала фәрештәләрне дә күздә тота. Мәсәлән, инна нахну назална зикра. Без индердек Коръәнне. Аллаһ Таала кем аша индерә? Җибраил фәрештә аркылы индерде. Аллаһ Таала Җибраил фәрештәгә мохтаҗ түгел. Аллаһ Таала шушы фәрештәне бар кылды. Ул пәйгамбәрләргә Коръәнне, пәйгамбәребезгә Коръәнне китерсен өчен, пәйгамбәребезгә Коръәнне өйрәтсен өчен. Үзе Аллаһ Таала мохтаҗ түгел Җибраил фәрештәгә, ә пәйгамбәребез мохтаҗ булган. Шулай ук без дигәндә, без Коръәнне индердек дигәндә, монда пәйгамбәребез дә күздә тотыла. Аллаһ Таала пәйгамбәребез аша безгә Коръәнне күрсәтте, аңлатты. Пәйгамбәребез безгә Коръәнне укып бирде һәм пәйгамбәребезнең тырышлыгы аркасында Коръән таралды. Аллаһ Таала үзе пәйгамбәребезгә мохтаҗ түгел. Без пәйгамбәребезгә мохтаҗ. Пәйгамбәребезнең күңелендә Аллаһ Тааланың сыйфатлары, белеме чагылды. Шуңа күрә без пәйгамбәребезгә мохтаҗ һәм Аллаһ Таалага мохтаҗ. Әгәр дә без пәйгамбәребезне яратсак, ул безгә калдырган Коръәнне укысак, без Аллаһ Таалага якынаябыз. Пәйгамбәребезсез Аллаһ Таалага якынайып булмый. Шуңа күрә без әйтәбез: ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Аллаһтан башка илаһи зат юк һәм Мухаммад Аллаһның илчесе. Пәйгамбәребезгә ияреп, аны яратып, без Аллаһ Таалага якынаябыз. Хәзрәт, менә мәгънә ягыннан карасаң, бөтен Коръәндә менә шушы без һәм мин дигән очракларны аерып карасаң, менә шушылай мәгънәләрне аерып буламы? Ягъни кайчакта, мәсәлән, Аллаһ Таала гомумән үзе генә турында да әйтергә мөмкиндер без дигәндә, әллә инде менә шулай кайбер очракта аны шулай шәрехләп буламы? Мәсәлән, анда катнашкан кешеләр турында, катнашкан фәрештәләр турында, әллә инде менә мәсәлән алай да әйтеп була, ләкин күп очракта Аллаһ Таала үзе турында гына әйтә дип әйтеп буламы? Тәфсирләргә карарга кирәк. Ничек галимнәребез аңлаталар, шулай аңларга кирәк. Чөнки галимнәрнең остазлар чылбыры бар. Алар гыйлемне чылбыр буенча алганнар. Әгәр дә без шундый галимнәргә иярсәк, без менә бу аятларны дөрес аңлаячакбыз. Әйе, кайбер аятларда Аллаһ Таала без дип әйтә, һәм без дигәндә Аллаһ Таала үзен күздә тота, һәм ул беркемгә мохтаҗ түгел, әмма ул үзенең рәхмәтен фәрештә аша, пәйгамбәребез аша яки башка пәйгамбәрләр аша ирештерә. Шуңа күрә без дигәндә Аллаһ Таала фәрештәләрне яки пәйгамбәрләрне күздә тотырга мөмкин дип аңлаталар галимнәр. Аллаһ Таала үзе беркемгә һәм бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Аллаһ Таала безне шулай бар кылган. Без беренчедән Аллаһка мохтаҗ һәм бер-беребезгә мохтаҗ. Аллаһ Таала сәбәпләрне бар кылган. Пәйгамбәребез ул сәбәпче. Без аның тормышын өйрәнеп, аның сөннәтенә ияреп, Аллаһ Таалага якынаябыз. Башкача әйтсәк, пәйгамбәребез ул арадашчы. Бу сүздән курыкмаска кирәк. Без бернинди пәйгамбәргә, бернинди изгегә табынмыйбыз. Без аларны яратабыз, чөнки Аллаһ Таала аларны ярата. Һәм Аллаһ Таала алар аша рәхмәтен ирештерә. Һәм шуңа күрә элек-электән мөселманнар шундый галимнәргә ияргәннәр, алардан үрнәк алганнар. Чөнки аларга ияреп, без иманны яхшырак аңлый алачакбыз, Коръәнне яхшырак аңлаячакбыз. Бүгенге көндә кайберләр әйтәләр, миңа остаз кирәк түгел, миңа галим кирәк түгел, менә Коръән бар, менә сөннәт бар, мин аларны өйрәнәм дә, шулай динне аңлыйм диләр. Әгәр дә кеше шулай уйласа, ул үз нәфесе белән кала. Аның остазы нәфесе була. Ә нәфес табигаты ул тискәре сыйфатлар. Ул миминлек, ул тәкәбберлек, буйсынмаучанлык, нәфеснең тискәре сыйфатлары бар. Менә шуны без танырга тиешбез. Ә нәфесне тәрбияләр өчен безгә улы галимнәргә, үз нәфесләрен тәрбияләгән галимнәргә ияргә кирәк. Ничек белергә, галим чынмы яки чын түгелме?
карарга кирәк, аның иҗазаты бармы, юкмы? Ягъни ул кемнәрдән белем алган? Аның остазлар чылбыры бармы, юкмы? Әгәр дә андый чылбыр бар икән, без шикләнмичә аңа иярә алабыз. Икенче сыйфат, икенче билге, чын галимнең икенче билгесе ул күркәм әхлак. Һәм өченче билгесе ул белем, әлбәттә. Әгәр дә ул Коръәнгә, сөннәткә таянып сөйли икән, без аңа ышанабыз һәм аңа иярә алабыз. Гомумән алганда, хәзрәт, менә шушы без һәм мин кебек сүзләрдә дә әле шуның кадәр күп гыйлем кирәк аңларга. Белгәнебезчә, менә инде без яшәп киттек, Коръәнне үзең аңлаганча гына шәрехләргә ярыймы дип, муташаббихат аятларда бар дип әйтелә. Менә бу муташаббихат аятлар нәрсәне аңлата? Коръәндәге аятлар ике төргә бүленә: мухкамат һәм муташаббихат. Ягъни аят мәгънәләре ачык булган һәм мәгънәләре ачык булмаган аятлар. Мәгънәләре ачык булган аятларны һәр кеше аңларга мөмкин. Мәгънәләре ачык булмаган аятларны, муташаббихат аятларны һәр кеше аңлый алмый. Бу аятларны аңлар өчен бик зур белемнәргә, рухи тәҗрибәгә ия булырга кирәк. Һәм бу аятларның тирән мәгънәсен Аллаһ Тәгалә белүче. Нинди аятларны мисал итеп китерергә мөмкин? Мәсәлән, кайбер аятлар хәрефләрдән генә тора. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алиф лам мим. Да үч хәреф. Алиф лам мим. Аларның мәгънәләрен Аллаһ Тәгалә генә белә, шун мәгънәсен. Яки Ясин, монда ике хәреф. Шулай ук муташаббихат аятларга шундый аятлар керә, кайда әйтелә Аллаһ Тәгаләнең сифатлары турында. Мәсәлән, аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим, ар-рахман алал арши истава. Дөреслекдә мәрхәмәтле Аллаһ гариш өстендә истива кылды. Истива кылды. Кайберләр менә шушы истава дигән фигыльне утырды дип тәрҗемә итәләр. Аллаһ Тәгалә гаришкә утырды дип тәрҗемә итәләр. Бу муташаббихат аят, бу аятның шин мәгънәсен Аллаһ Тәгалә белүче һәм без Аллаһ Тәгаләгә карата мәхлукларга хас сифатлар кулланырга тиеш түгел. Ягъни Аллаһ Тәгалә ул урынга мохтаҗ түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә каядыр утырды дип әйтә алмыйбыз. Хәтта гаришкә утырды дип әйтә алмыйбыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзгәрмәүче зат. Үзгәрүчәнлек ул мәхлукларга хас сифат. Без барыбыз да беләбез, бер нәрсә дә булмаганда Аллаһ Тәгалә булган. Һәм хәзер дә ул шундый. Беркемгә һәм бер нәрсәгә дә мохтаҗ булмаучы. Һәм менә шушы аятларны, муташаббихат аятларны аңлатканда галимнәр ике ысулны кулланалар. Беренче ысул тафвид дип атала, икенче ысул тәъвил дип атала. Тафвид дигән ысул буенча мәгънәләрен аңлатмыйлар галимнәр. Ягъни истава дигән сүзнең шин мәгънәсен Аллаһ Тәгалә белә. Һәм без бу сүзне тәрҗемә итмибез дип әйтәләр. Бу Аллаһның сифатлары, ягъни Аллаһның сифаты, һәм без Аллаһ Тәгаләгә мәхлукларның сифатын бирмибез дип әйтәләр. Ягъни кыскача әйтсәк, бу ысул буенча бу аятны, бу сүзләрнең мәгънәләре аңлатылмый. Һәм гарәпчә генә әйтәбез инде. Сез әйттегез, рәхмәтле булган, мәрхәмәтле булган Аллаһ гаршында истәба булды. Ягъни шушы гарәп сүзен калдырабыз гына. Бу тафвид дигән асыл, бу сахабаларның асылы. Күпчелек сахабалар аңлатма бирмәгәннәр. Алар ышанганнар бу Аллаһның сифаты икәнлегенә. Икенче асыл буенча аңлатма бирелгән. Башка аятлар белән аңлатма бирелгән. Ни өчен бу асыл кулланылган? Чөнки төрле фиркалар барлыкка килгән һәм кайбер фиркалар Аллаһ Тәгаләгә мәхлукларның сифатларын биргәннәр. Аллаһ Тәгаләне мәхлукларының сифатлары белән сифатлаганнар. Мәсәлән, утырды, төште, анда мәсәлән
аның қолы бар дип әйткәннәр, йөзе бар дип әйткәннәр. Шуңа күрә улы галимнәр, алар арасында Абу Мансур аль-Матуриди, Абу Хасан аль-Аш'ари булган, алар икенче аятлар белән бу аятларны аңлатканнар. Мәсәлән, истава дигәндә алар ничек әйткәннәр? Аллаһ Тәгалә идара итә. Гарыш белән идара итә. Утырмый, идара итә дип аңлатканнар. Аннан соң ядуллаһ дигән аятны Аллаһның кулы дип тәрҗемә итәргә мөмкин, сүзгә сүз тәрҗемә итсәк, алай без әйтергә тиеш түгел. Алар шушы яд дигән сүзне Аллаһ Тәгаләнең кодрәте дип тәрҗемә иткәннәр, дип аңлатканнар. Бу ысулда дөрес булып санала. Бу ысулны хәтта кайбер сахабаларда кулланган. Димәк, ике ысул, тафвид һәм тәвил, һәм шушы ике ысулның нигезе ул тәнзих. Тәнзих Аллаһ Тәгаләне бөтен кимчелекләрдән паклау. Ике ысулны кулланганда да без Аллаһ Тәгаләне кимчелекләрдән паклыйбыз. Инде Аллаһның рәхмәте булсын. Нияз хәзрәт, шушы сорауларга җавап кайтарганыгыз өчен, иншалла, үзебезгә дә беренче чиратта һәм әлбәттә тамашачыларыбызга да файдалы тапшырулар булган дип өметләнеп калабыз. Исегезгә төшерәбез, хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары. Бүген бездә кунакта Казаныбызның Апанай мәчете имам хатибы һәм инде тарих фәннәре кандидаты Нияз хәзрәт Сабиров иде. Нияз хәзрәт, инде монда килгәнегез өчен, җавапларыгыз өчен рәхмәт сезгә һәм саубуллашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда имамның сырык тапшыруы иде. Ни кызганыч, вакытыбыз чыгып килә, ләкин әле безнең тапшырудан соң да кызыклы тапшырулар сезне көтә. Шуңа күрә сезнең белән саубуллашмыйбыз, алдагы тапшыруларда көтеп калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.